Костюм стамбульский, номер 2. Теге фэшн каналы бар бит, мода. Мен андага теге жигитлер йөргән кызык инде. Рәвешен китереп карыйк әле теге модель егетләр йөри бит. Ярар. Булмаган гәүдә белән мода күрсәтеп йөрмик әле. Ю, ну турецкий костюмнар әйбәт, дуслар, качественный. Уже 2 җирдән йыртылды. Ярар, дуслар, хәзер китәбез инде үзебезнең республикалар буйлап. Кавказда булдык, әкренләп үзебезнең Татарстаныбызга якынайырбыз. Әлегә инде килеп җиттек дисәк тә була, чөнки безгә иң якын тугандаш күрше республика ул нинди Крым булсын? Башкортстан. Башкортстан. Башкирия. Это вам не Сирия. Это вам Башкирия. Самогонный край диләр инде алар үзләрен. Мин дуслар үзем башкортны татарга, татарны башкортка бүлмим, ләкин ниндидер киртә бар менә барыбырда. Шундый ши башкортлар яшәгән якларда булганда без Мәләвез дип әйтгәндә, Салават шәһәрләрендә булганда гримерныйга берәр патриот бабай керә инде миңа. Концерт барышында. Мен гомумән яратмыйм концерт барышында мине кымаучаласалар, но обязательно берәр патриот бабай керә дә теге Ленин заманыннан калган. И башлайна. Һез татардар, без Башкортстан киләһәгез, безне маскалый итәһәгез. Пулеметын кабыза инде. Мин тынычландыра башлыйм инде. Бабай, мин әйтәм, гөлдер җирдә казынмыйсың. Әнә Әнгам Атнабаев, Башкортстан шагыйре югыйсә. Ничек дөрес язган? Татармы син, башкортмы син? Анда түгел мәсьәлә. Татардан да, башкорттан да урыс туа, вәт бәла дигән. Ну, дуслар, башкортса йырлап беркемдә шаккатыр булмай. 2 хәреф үзгәртүдән мәгънәле кая китмей. Шулай бит. Шуңа мин инде артистларыбызда тукталырга булдым, чөнки беребез өчен дә сер түгел, күп артистларыбыз безнең Башкортстан җирлегеннән бит. Яшьләр анда Ришат Тухватуллин, Филүс Кахиров, өлкәннәрне әйткәндә юк инде. Анда Салават абый белән башлана, Хәмдүн апа белән анда бөтенесе Фидан Гафаров, Нафкат Нигъматуллин, күбесе инде Башкортстан җирлегеннән. Ну, айрым урын алып торалар, әлбәттә инде безнең парлы дуэтлар бит. Менә Латыйповлар биредә. Шулай ук Зәйнәп менә якташым Зөфәр абый бар, ирле хатынлы. Ну, үзегез беләсез, мин һаман нәрсәгә китерәм? Җавит һәм Зөлфия Шакировлар әлбәттә. Теге мин балачакта уйлыйдым, концертлар карыйдым бит инде менә. Балачакта уйлыйдым, Зөлфия апа белән Җавит абый җырлап кына яшиләр дип уйлыйдым мин. Хәтта талашканда да җырлап кына талашалардыр төсле миңа. Аларның бит шундый теге мәхәббәте бер-беренә карата күренеп тора. Җырында уганда ничек Зөлфия апа башта ягымлы караш белән киләйме, Җавит абый янына игътибар иткәнегез бар шундый. Әле бит, дөньяның мәликендә дип. И Җавит абыйны өреп китә. Зөлфия кай син дигәндә аягыйдан да дип теге. Менә талашканда да җырлап талашалар дигәннән, дуслар, хәзер сезгә шундый номер тәкъдим итәсе килә. Бу номерны булай атадым мин. Музыкальный талашу дип. Күз алдына китерегез. Җавит абый хәзер үзе генә өйдә калган, бер үзе. Зөлфия апа киткән бер атнага ял итергә. Ну, кызлар, апалар, үзегез белеп торасыз. Ир кеше үзе генә өйдә калса, нәрсә эшли? Җыештыра, өйне зарыгып хатынын көтә инде әлбәттә, кайчан кайтып җитәр микән дип. Вәт, но Зөлфия апа ялда булганда, аңа шундый сыбызгы бүләк иткәннәр әйме, свисток. Шуны сызгырса, кеше теләсә дә, теләмәсә дә дөресен әйтә. Шундый дөресен әйттереп тә торган сыбызга. Апалар уйлап куйды, шап сыбызгы бу балаймын. Зөлфияны сырага кирәк әлме? Менә шундый күренеш, дуслар. Сезнең алкышлар белән башлыйбыз.
Ey Murat'ın tort boyanın rahatlanabız. Eli Zülfiyat'a 3 günden güne koytam dedi. 3 günden güne koytam. Tak şu günler mesleğe. Davay davay. Şavit. Min qaytdım. Nişi koyttun Zülfiyat'a jon kisagım. Sen bit 3 günden güne koytam degan idin. Жәуіткайым менен башқа нешік уақыт өткердің? Бекте сағынғансың бұғай, секіріп ери бітлерің. Sağınmışı, sağındım şul gel seni uyulap yürüdüm. Kaça bitler koşkendir sen yokta şemsi yölüdüm. Findan siyakların işik hizmet hak oldun mu? Kiselerin boş kuruna elle şutqa saldın mı? Ey soldum Zülfiye kay dollarga eylendirdim. Restoranga borgan idim sıyırken bilen bugün. Vatna kişkünni eniga kuştan eşler kırdıydım. Enkayımның halin işik. Tыңладың mı sen meni? Çoşı degende men ulan. Yaratam men onu. Ne pışağım kalgananda oşka katsın zarazı. Nersesin bu bırak bir nerse olmadım, слушай. Еш қошып кеттім мен сеңа кірі төклап қоярға. Үйрендің мүсің хотя бы нешік өтек тұтарға. Міне шул туры дағына ойладым сен кетуге. Өтөклерге үйретуші қызлар шақырттым үйге. Кірлеріні де қызларыны да өтөкләдім бір өзім. Барсының да көңілі болды, маладис инде өзім. Бик дәшетлі көрінесің, әлсіретлер кеткенсің. Неге ваннада от яна, соны әрәм етесің? Zülfiye, santexnik işli betonda turbalar vez tağıldı. Көрші қатыны кірген еді, меңа орқа ұшқытты. Сендей ирақтығы білін изаламасым келмей, бірдірі сөзіңді yok бет сенің шұрту матері. Не сөйлейсің Зülfiye кай, сенсіз яши алмайм мен. Ғұмыр бойы шырайыңны көрмәсәм дә сыр бермей. Bir alın indi sabazgasın bu an, nuka. Hayalım. Bizge нәрсе алып қайттың ракушкаларым қоя. Ақшаңны да тұтмағансың, долларларым да шурта. Бары білән жәуіткейім кашылығым жоғалды. Вашқа өлген болыр едім, шәп любовник табылды.
Кайсы диңгезләрдә булдың? Нинди балыклар күрдең? Тигез загарат иткәнсең. Нинди купальник кидең? Бар белән Җавиткәем купальнигым жугалды. Диңгезгә карап торганда әрмән килеп салдырды. Азып-тузып йөрри торган хатын дип пычагыма. Икенче елга барабыз, икәү дә чыга гына. Әй Җавит, мондый тормыш туйдыра. Рәхәт тормыш, азгын тормыш, ыштаныңны салдыра. Әйдәле булсабыз гына сындырып, атый карчык шәп нәрсә булып чыкты бу. Безнең күзләрне ачты. Менә дуслар гыйбрәт булсын, аерым-шаерым яшәүләр. Насыйбыңа үз ярыңа дөреслеккә ни җитәр. Насыйбыңа үз ярыңа дөреслеккә ни җитәр. Әй Зөлфия кай, Аллаһ сакласын, шынлыктамын дип хәл була күрмәсен. Җавит